Хайырлы кеш, тур эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда сізді мен Фарида Сабиржанова сәлемлейм. Еңілік тапшыруның кайбер темалары турында. Яшәүчеләр иркен сулап куйды. Төнге клубта дискотека булмаячак, суд үз карарын чыгарды. Школа укытучылары традицион август киңәшмәсенә җыелды. Бүгенге көндә мөгаллимнәрнең нәрсә бурчы, алар алдына нинди бурычлар куела? Киңәшмәдә Ләйсән Ханова булып кайтты. 85 yıl birge şunda deviz aslında şəhərnə neçik bezilər, Güzel Şıхапова көріп қайтты. Елга нигә кызарган, экологиягә зыян салган оешмага карата чаралар күреләчәк. Гадәттән тыш хәл 700-дән артык кеше эвакуацияләнде. Хастаханәдә үткән өйрәнүләрне хәбәрчебез күреп кайтты. Алтмыш бишенче мәхәлләдә фатирлар көтүче өлешчеләр өчен яхшы хәбәр. Ниһаять биредә коллектор булачак. Дөрес вакытлыча. Өстәвенә бер шарт белән турбалар сынау узарга тиеш. Аларны белгечләр шимбә көне урнаштыра башлый. Коллектор төзелеше буенча проблема инде күптәннән бар. Бүген урында киңәшмә узды. Төзелеш вакытында булган хаталарны төзәтә башлыйлар. Шулай да проблемалар моның белән генә шиклән хәл ителмәячәк. Договор на проектирование проектировщики нам передали. Проект әзерләүчеләр безгә килешүне тапшырдылар, әмма ул бланк тутырылмаган. Бүген бергә килгәч аларга геология мәгълүматлары кирәклеге дә ачыкланды. Проект эшләрен 3 миллион сум дип бәяләделәр. Хәзер институт сораган геологияны да исәпкә алсаң, проект бәясе 7 миллион сум булачак. Проект эшләре өчен кем түли әлегә билгесез. Материаллар сатып алу өчен дә 32 миллион сум акча кирәк булачак. Кемнәрдер төнге клубта күңел ачкан арада берәүләр зыян күрә. Мираж комплексының подвалында урнашкан дискотека урыны 29-нчы мәхәлләдә яшәүчеләр өчен зур проблема иде. Шәһәрдәшләр зурланып, хәтта Россия президентына да хат язган. Күңел ачу үзәге күп санлы судларда катнашты. Май уртасыннан бирле шәһәрдәшләр тыныч йоклый башлады. Приставлар ишекләрне бикләп китте. Бүген клуб янына янәдән суд приставлары килде. Хәбәрчебез дәвам итә. Вот на эту сторону немножко потише, а мы как раз вот к этой стене. Людмила Булдина 29-да 12 һәм 13-нче йортта яшәүчеләрнең бер кайчанда йокысы туймый дип зарлана. Мираж клубының эшләү тәртибен биредә яшәүчеләр администраторлардан да яхшырак өйрәнгәннәр. 3нче катта гына торсак та, колакларны томалап куеп йоклыйбыз Людмила Булдина. Өстәвенә 2нче катта яшәүчеләрнең диварларына да зыян килгән. У них по шву, по торцу. Аларның җый буйлап панельләре тарала башлады. Бу йорт иске булганга түгел, монда көчле вибрация. Бер яктан трамвай юллары урнашкан, икенче яктан төнге клуб. Минем оныгым начар ишетә, мәсинаны тотып караса, биегәннәрен белеп тора. Өйдә бар нәрсә селкенеп тора. От караоке ихнего, да? Белгечләр стеналар таралуына көчле тавыш кына сәбәпче түгел ди. Мираж клубының дискотекалар була торган өлеше подвалда урнашкан. Ул законсыз рәвештә бернинди документсыз эшләгән. Жильцы данного дома в основном пенсионеры. Әлеге йортта яшәүчеләр нигездә пенсия яшендәгеләр. Алар әлбәттә йортлары ишелер дип борчылды. Алар үз гомерләре өчен борчылды. Үзләре дә аңламыйча клубта күңел ачкан кешеләрнең дә гомере куркыныч астында иде. Экспертлар клуб җитәкчесе подвал идәнен 1 метрда 10 сантиметрга түбәнәйткәнен ачыклаган. Шуңа күрә якында урнашкан йортларның фундаментына да зыян килергә мөмкин. Бүген суд приставлары бинаны җиһазлардан азат итте. Барлык мебельне урамга чыгардылар. 15 сентябрьгә кадәр клуб җитәкчелеге тиешле биеклеккә кадәр туфрак катламы җәяргә тиеш. Клуб җитәкчесе бүген үзе килмәде, вәкилен генә җибәрде. Приставлар суд карарын үтәсә дә, ул аларга каршы чыкты. Для того, чтобы привести... Әлеге бинаны элеккеге хәлгә кайтарыр өчен шундый ук проект кирәк. Әлеге перепланировканың нинди нигездә башкарылуын аңлатучы документ ул. Хәтта подвал бинасына милеккә зыян салмыйча җир салу өчен дә рөхсәт юк. Шулай итеп реконструкция ясаганда документларга нигезләнмәгән хуҗа бинаны кире үз хәленә кайтарыр өчен документ таләп итә. Әмма суд инде 1 ел элек карар чыгарды. Ул апрель аенда гамәлгә керде. Адмиралда булган һәлакәттән соң мондый хәлләргә аеруча игътибарлы булырга кирәк дип белдерде суд приставлары. Гүзәл Шыхапова, Айрат Закиров, Шаулы ТВ, яңалыклар. Мәгарифтә нинди проблемалар бар? Мөгаллимнәр алдына нинди бурычлар куела? Яңа уку елы алдыннан белем бирү тармагында эшләүчеләр традицион август киңәшмәсенә җыелды. Ул федераль дәүләт стандартларын кертү шартларында белем бирү сыйфатын тәэмин итү темасына багышланды. Киңәшмәдә Татарстан фән һәм мәгариф министрлыгының беренче урынбасары Андрей Поминов катнашты. Урыннан хәбәрчебез Ләйсән Ханова репортажы.
Мәгариф хезмәткәрләре киңәшмәсе иҗат сараеның залында оештырылган күргәзмә белән башланды. Балаларны нәрсәгә өйрәтәләр? Өстәмә белем бирү учрежденияләре, мәктәпләр һәм балалар бакчалары, югары уку йортлары үз эшләрен тәкъдир итте. Киңәшмәгә учреждение җитәкчеләре, педагоглар җыелды. Яңа уку елы алдыннан аларның һәрберсе алдына мөһим бурычлар куела. Татар телен үстерү буенча, татар телен саклап калу буенча безгә зур бурычлар йөкләнде быелдан. Балалар бакчасыннан ук біліп келерге тиешлер бик күп сүз. Сіз білсәгіз, рус балалар да 167 сүз білерге тиеш. Ләкин бу бурыч әле үтәлеп бетмей. Милли мәгариф темасы киңәшмәдә дә күтәрелде. Белгечләр соңгы елларда татар мәктәпләренең дәрәҗәсе төшүне, аларда белем бирү сыйфаты түбәнәюне билгели. Татар сыйныфларына балалар туплау, татар сыйныфлар ачу, бу сыйныфларда фәннәрне татар телендә укыту, сыйфатлы белем алу бүгенге көндә зур проблемаларның берсе булып тора. Бу юнәлештә уңай нәтиҗәләргә ирешү өчен белем бирү учрежденияләре җитәкчеләренә кадрлар эшчәнлегенә ныклы анализ ясарга, бу эшчәнлекнең яңа тел формаларын табарга кирәк. 2009 елдан бирле мәктәп бакчалар федераль дәүләт стандартлары нигезендә эшли. Хәзер укытучының эшенә ахыргы нәтиҗәдән чыгып бәя бирелә. Мәктәпләрдә бу нигездә бердәм дәүләт имтиханнары буенча күрсәткечләр, балалар бакчаларында исә баланың мәктәпкә гомумән тормышка әзерлеге. Стандарт нас с вами сближает и связывает. Стандарт безне берләштерә. Педагогия көллияте, мәгариф идарәсе, белем бирү учрежденияләре, безнең барыбызның да мөнәсәбәтләребез яңаша стандартларга карап корылган булырга тиеш. Бүген мәгариф учрежденияләренә көндәшлеккә сәләтле булу юнәлешендә эшләү бурычы куела. Һәм бу түләүле хезмәтләргә генә кагылмый. Иң беренче чиратта һәр мәктәп һәм бакча бюджеттан норматив нигезендә бирелүче белем һәм тәрбиянең сыйфатлы булуын кайгыртырга тиеш. Ләйсән Ханова, Дмитрий Рачев, Чаллы ТВ, яңалыклар. Шәһәр ачык төстәге әлемнәргә күмелде. Чаллының 85 еллык юбилей уңайыннан төп проспектларны бизәү эшләрен төгәлләнү алдында. Бизәлеш үзенчәлекләре һәм аларга карата шәһәрдәшләр фикерен Гүзәл Шиһапова тыңлады. Шәһәрнең төп проспектлары буйлап әлемнәр һәм плакатлар урнаштырылды. Шәһәргә 85 яшь тулуы хакында баннерларда хәбәр итә. Шулай да кайбер шәһәрдәшләр бу үзгәрешләрне күреп өлгермәгән. Не знаю, я не обращал на это. Мин игътибар да итмәдем, булай ярыйсы. Мне нравится город, он красивый. Миңа ошый шәһәр матур, яшеллек күп. Миңа калса баннерларны күбрәк ясарга иде. Барысы да шәһәргә 85 яшь икәнен белеп турсын. Красиво, можно еще что-нибудь добавить? Матур, әмма тагын берәр нәрсә уйласалар була иде. Не знаю даже. Ну, не очень, конечно. Бик ошамый, җиңү көненә матуррак иде. Нормально дип уйлыйм. Evet. Бик күренмәй. Шәһәрне бизәүгә реклама агентлыгы алынды, иганәчеләр ярдәм итте диләр. Чаллының күп милләтле шәһәр булуына басым ясап 85 ел бергә дигән гыйбарәне девиз итеп алганнар. Мы все разные, но мы вместе строим, вместе развиваем. Без бөтенебездә төрле, әмма бергә үсәбез, укыйбыз, җиңүләргә ирешәбез. Шуңа күрә без шул идеяны алдык. Флагларда, баннерларда Чаллының танылган архитектура объектлары урын алды. Баннеры 3/6. Әлеге атрибутлар шәһәрне бер ай дәвамында бизәп торачак. Гүзәл Шиһапова, Айрат Закиров, Чаллы ТВ, яңалыклар. Хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәбез, безнең белән бергә калыгыз. Елга нигә кызарган, экологиягә зыян салган оешмага карата чаралар күреләчәк. Гадәттән тыш хәл, 700-дән артык кеше эвакуацияләнде. Хастаханәдә үткән өйрәнүләрне хәбәрчебез күреп кайтты. Уважаемые родители, одевайте школьников всех возрастов в школьной моде. Цена и качество вас порадуют. Школьная мода. Московский проспект 130Б. Новый город 5326. Фирменные магазины Пеплас. Только сейчас скидки на школьную форму до 30%. Плюс скидки по дисконтной карте. Поспешите. Оптовые ярмарки России теперь и в набережных Челнах. Например, вот такие куртки, пальто, пуховики всего от 1000 рублей. С 31 августа по 5 сентября КДК КамАЗа. 2015 елның 13 сентября бердәм тавыш бирү көне.
Татарстанда республика президентін һәм жерлі үзидарә органнарына депутатлар сойлыйбыз. 2015 елғы сойлаулар 900-ден артық сойлау кампаниясын 3 миллионға якын сойлаушыны бірләштірә. Һәм Татарстанның барлық районнарында үткәрелә. Һәр граждан сойлауда катнашырга хокуклы. 2015 елда иң мөһим сойлаулар. Тур эфирда яңалыклар чыгарылышы һәм без дәвам итәбез. Шоллы елгасы чиста түгел. Бер атна элек су кызыл төскә кергән иде. Биредә эшчеләр күперне буядылар. Буяуның бер өлеше сулыкка эләгеп табигатькә зыян салган. Экологлар лаборатория тикшерүе уздырды. Нәтиҗәдә суда ацетон тиешле дәрәҗәдән 6 тапкырга күбрәк булуы ачыкланды. Күперне буяу белән шөгыльләнүче оешмага карата чаралар күреләчәк. Во-первых, штраф 50 тысяч, у них общая сумма штрафа. Беренчедән, эшчеләр 50 мең сум штрафка тартылачак, алар яр буйларын чистартырга, су үсемнәре өчен уңай шартлар тудырырга тиеш. 3 сентябрьдә карар чыгарылачак, шуннан соң гына без китерелгән зыянны бәяли алабыз. 5-нче шәһәр хастаханәсендә гадәттән тыш хәл. Янгыннан пациентлардан зыян күрде. 700-дән артык кеше эвакуацияләнде. Нәкъ шундый легенда буенча медицина учреждениесендә бүген өйрәнүләр үтте. Тулырак алдагы сюжетта. Нәкъ менә бу ир-егет хәлакәтнең үзәгенә эләгәдә инде. Коткаручылар аны эвакуациялый һәм янгынны сүндерәләр. Өйрәнүләр легендасы буенча 3-нче катта кыска ялганыш була. Палатада йөри алмаучы пациентлар бар. Шуңа күрә медицина хезмәткәрләренә зур җаваплылык yüklәнгән. Это все предусматривается, у них специальные каталки есть для этого. Мондый пациентлар өчен барысы да алдан карап куелган махсус каталкалар һәм уку узган персонал бар. Һәрбер хезмәткәргә билгеле бер авырулар исемлеге беркетелә. Эвакуация вакытында нәкъ менә алар коткаручылар килеп җиткәнче авыр хәлдәге пациентларны чыгарырга тиеш. Әмма бүген андый пациентларны урамга чыгарып тормадылар. Өйрәнүгә бүген күрә инде без авыруларны җиңел авыруларны гына эвакуация итәбез. Чөнки авыр авыруларга ул аларның чирләренә зарар китерергә может. Хастахана җитәкчелеге әйтүенчә, хезмәткәрләр һәрбер пациент белән эвакуация турында әңгәмәләр үткәрә. Башта күршеләрне, күрше палаталарны карап чыгарга кирәк, бөтенесен әйтеп, кычкырып, кем калмаганмы пожар вакытында, может, кемдер операциядән соң калгандыр, шуларны коткарырга кирәк. Врачларга әйтергә инде, кем калды дип, бездән генә бит зависит итми бөтен нәрсә, бер үзең генә бер нәрсә эшли алмыйсың. Ну, я, в принципе, могу перебинтовать, что... Мин үзем ярага бинт сала алам. Бернинди катлаулылыгы юк минем өчен. Укол да ясыйм. Бүген 700-дән артык кеше эвакуацияләнде. Аларның 500-е пациентлар. Легенда нигезендә 5 кеше зыян күрде. Мондый өйрәнүләр башка сәламәтлек саклау учреждениеләрендә дә үткәреләчәк. Чиратта 5-нче һәм 9-нчы шифаханәләр. Фәридә Сабирҗанова, Ксения Антонова, Дмитрий Рачеев, Шоллы ТВ, яңалыклар. Шәһәрдәшебез пенсионерлар арасында дөнья чемпионы. Казанда кичә компьютер белемнәрен үзләштерү буенча бөтен Россия күләм чемпионат үтте. Шәһәрдәшебез Зоя Гаус үзенең командасы белән республика данын яклады. Бәйгедә үз көчләрен Белоруссия, Бельгия, Польшадан килгән пенсионерлар да сынады. Оныкларына үрнәк әби белән безнең иҗат төркеме очрашты. Яшьтәшләре белән чагыштырганда компьютерны Зоя Гаус 5 бармагы кебек белә. Чемпионатта җиңү яулау моны ачык дәлилли. Шәһәрдәшебез Белоруссия, Польша, Финляндия, Абхазиядан килгән көндәшләрен артта калдырып беренчелеккә чыкты. Сделать приглашение. Интернет вакытны экономияләргә мөмкинлек бирә. Чиратта басып тормас өчен дә компьютер бик уңайлы нәрсә. Ут суга, фатир өчен дә интернет челтәрләре аша гына түлим. Үзенең буш вакытын Зоя Гаус оныгы Валерия белән үткәрә. Компьютерны әбием миннән дә яхшырак белә ди Валерия. Мне бабушка... Әбием миңа презентациялар эшләргә булыша. Без бергә инглиз телен өйрәнәбез. Кечкенә чагымда төрле уеннар уйный идек. Бу Зоя Гаусның чираттагы җиңүе. Ул грамота, медаль һәм кубокка лаек булган. Бу ярышлар вакытында төрле сынаулар үтәргә туры килә аңа. Үз белемнәрен ул пенсия фонды ярдәме белән оештырылган компьютер курсларында ала. Монда пенсионерлар белем генә үзләштерми, яңа дуслар да таба. Пенсионер студентлар бүгенге көндә дә белем алырга җыелалар. Компьютер курслары октябрьдән башланачак. Эльвина Васильева, Ксения Антонова, Айрат Закиров, Шоллы ТВ, яңалыклар.
Гомере буе бер йортта яшәп тә бер-берсен белмәгән кешеләрне таныштыра, дуслаштыра торган чара. 46-12 йорты янында кичә ишегалды бәйрәме үтте. Биредә бала-чага, өлкәннәр барысы бергәләп күңел ачты. Хакимият вәкилләре комплекста яшәүчеләргә шәһәрдә алып барылучы сәясәт турында сөйләде. Урында хәбәрчебез булып кайтты. 46-12 йорты ишек алдында бу кичтә спорт өстенлекле булды. Бердә президент белән бергә хәрәкәте заман яшьләр үзәге белән берлектә ГТО нормаларын тапшыру мәйданчыгы оештырды. Ул бигрәк тә балаларны үзенә җәлеп итте. Я сегодня нагнулся до тех рук, там прыгнул и поджимался. Ишегалды бәйрәмнәре Чаллыда һәр кичне үткәрелә. 46-нчы комплекста мондай чараның күптән үткәне юк иде инде дип биредә яшәүчеләр. Күпләр өчен бәйрәм аралашу чарасы. Мондай бәйрәмнәр халыкка бердәмлек өчен, менә аралашу өчен, балалар бергә йөрү өчен шундый күңелле булыр өчен. Гел телевизор алдында гына утыру түгел бит инде ул. Бергә аралашу кирәк. Миңа бәйрәм бик ошый. Шул хәтле матур акылым. Шул хәтле молодежь такая красивая. Кайберләр өчен ишегалды бәйрәме үзенең мавыгылары турында сөйләү урыны. Ольга Пономарева мәсәлән биредә кул эшләреннән күргәзмә оештырган. Я в этом доме живу. Бу йортта 80-нче елдан бирле яшим. Кешеләргә пенсиягә чыккач та күп төрле шөгыльләр булуын күрсәтергә телим. Бәйрәмдә шәһәрдә башкарылучы эшләр турында да сөйләделәр. Юллар төзелеше, балалар бакчалары салу, капиталь төзекләндерү. Тагын бер мөһим вакыйга – Чаллыга Россия делегациясе килү. У нас в городе сегодня на КАМАЗе. Бүген КАМАЗга Россия оборона министры урынбасары килде. Аның белән бергә Татарстан хөкүмәте җитәкчесе Илдар Халиков. Бу безнең шәһәр өчен мөһим булган эш сәфәре. КАМАЗ эшләсен дигән максаттан оештырылган эш бу. 46-нчы комплекста яшәүчеләр өчен бәйрәм кич буе дәвам итте. Лейсан Ханова, Дмитрий Рачев, Чаллы ТВ, яңалыклар. Бүгенге менә шулар безнең яңалыкларны tvchilny.ru рәсми төркемендә карый аласыз. Республика, ил, дөнья хәбәрләре белән күңел радиосы таныштыра һәм яхшы кәеф бүләк итә. Ә мин сезнең белән иртәгә кадәр сау булашам. Кичләрегез исән-имин үтсен.